yapıyorsun?
Muhterem cemaat, medeniyetimiz teatr sanatı büyük zor yuvaltığa düşer buldu. Bugün biz ağır kaygı jiydi. 13 Mart günü katı ağırdan son 84 yaşında Россия Federasyası'nın hem Tatarstan Respublikası'nın halk artistkası, Tatarstan Respublikası Gabdullah Tukay ismindeki devlet premiyası laureatı, milli sahnebiznin yoktu yıldızlarından birisi Najiba Gıymay kızı İhsanova vefat buldu. Najiba apa Glaskar Kamal ismindeki Tatar Devlet Akademiya Tiyatro sahnesinde 60 yılga yakın icat edip halkımızın ihlas mehabbetin yolgan artistka. Ул тудырган кабатланмас образлар белән берничә буын татар тамашачысы тәрбияләнде, рухи яктан үзен камилләштерде. Аның иҗат репертуарында татар, рус, чит ил авторлар әсәрләрендә уйналган 100дән артык образ бар. Тормыш җирендә Фатыйма, Акшарлаквар да Газизә, Әникилде дә Гөлширә, Зәңгәршәлдә Хәдижә, баскетболистта Хәнифә һәм башка бик күп Нәҗибә апа иҗат иткән образлар татар тамашачысы мәхәббәтен казанды. Һәм ниһаят хәләл җәфете Туфан Миннуллин пьесалар буенча Марсель Селимжанов куйган спектакльләрдә, Әниләр һәм бәбиләрдә Гөлфинә, Әлдермештән Әлмәндәрдә Өммия, Гәргәри кияүләрендә Әүдәки образлары аның иҗат биографиясендә генә түгел, татар театр сәнгате тарихы битләрендә дә күренекле урын алган güzel obrazlar buldu. Хәзер безнең президентыбызның телеграммасын укырга рөхсәт итегез. Россия Федерациясы һәм Татарстан Республикасының халык артисты Нәҗибә Гыймай кызы Ихсанованың вафат булу хәбәре авыр кайгы алып килде. Танылган артистыбызның иҗатын сөюче күпсанлы ватандашларыбызга кушылып, мин Нәҗибә ханымның якыннарының Галиәскәр Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театры коллективының тирән кайгысын уртаклаша. Нәҗибә ханым тормышта да, иҗатында да игелекле кабатланмас үз юлы белән барды. Ул заман сугышын, чорабызның катлаулы һәм күпкурлы проблемаларын сизгер тыеп, һәр ролен йөрәге аша уздырып башкарды. Büyük татар драматургы Туфан ага Миннуллин өчен җылы гаилә ушагы булдырып, аның белән инне иңгә куеп шатлыкларын да, бурчларын да бергә күтәргән кеше ул. Нәҗибә Гыймаевна искиткеч талантлы, халкыбызның милли театр сәнгатен үстерүгә гаять зур өлеш керткән шәхес буларак күңелләребездә мәңге сакланыр. Татарстан Республикасы президенты Рустам Нургалиулы Миниханов. Нәҗибә апа Ихсанованың иҗат һәм тормыш юлы табигать биргән олы талантка һәм сәнгатькә, шулай ук милләткә тугрылык билгесе булды. Кадерле дуслар, без бүген күренекле сәхнә остасын,
зур талант иясен, халкыбызның ин танылган һәм ин яраткан артисткасын соңгы юлга озатабыз. Нәҗибә апа истәлегенә багышланган матәм митингын ачып җибәрергә рөхсәт итегез. Хәзер сүз Татарстан Республикасы Премьер-министр урынбасары Васил Габдулгаяз улы Шейхразиевка бирелә. Hürmetli Әлфия ханым, аныклары, туганнары, якыннары, хезмәттәшләре, мөхтәрәм җәмәгать. Бүген безнең җөмһүриятебездә һәм татар дөньясында кайгы һәм зур югалту. 13 Мартта шушы үлү хәбәре ишеткәннән соң бөтен татар дөньясы, республикадагы бөтен белгән халкыбыз иң беренчедән шушы зур югалтуга, зур кайгыга катнашып, үзләренең шушы кайгы белән хисләрен уртаклашу өчен театр җитәкчеләренә, хезмәттәшләренә, аның кызына, туганнарына үзебезнең фикеребезне әйттек, бердәмлек турында, ихлас, мәхәббәтебез турында һәм шушы авыр көндәрдә шушы кайгыны үтер өчен Аллаһтан сәламәтлек сорадык. Хактан да 60 ел буенча Нәҗибә апа Татарстанга, татар дөньясына хезмәт итте. Һәм ул һәр вакытта да Галиаскар Камал театрында хезмәттә булды. Менә алып баручы безнең министрыбыз Ирада Хафизовна күп кенә театрларда уйнаган төп рольләре турында безгә җиткерде. Һәм әйтәсебез килә, менә һәрбер роль аша, без аларны әйтәбез бүгенге көндә 100дән артык дип. Үз һәрбер образга кирип, үзенең фикерен, үзенең мәгълүматын, bütün нәрсәсен иң беренче тамашачыга, халкыбызга җиткергә теләде. Менә бүген дә соңгы юлга озатканда гомер буе хезмәт иткән театр бина каршында иң якын тамашачылары килеп, Нәҗибә апа белән тагын бер карап, беренчедән шушы хезмәт өчен зур рәхмәт әйтеп, икенчедән якыннары белән шушы кайгыны уртаклашып, һәм инде бүгенге театрда булган барлык эшләр буенча яшь буыннарга тагын мөрәҗәгать итәбез. Менә карагыз, нинди шәхесләр гомер буе шушы татар театрында хезмәт итеп, халкыбызны җөмһүрият нигезендә зур авторитет күтәртеп эшләделәр. Һәм инде бу бүгенге буынга да хас булырга тиеш. Һәм менә шулай бирелеп эшли дә белергә кирәк. Хәләл җефете Туфан абый белән кулга кул төшеп, күпме еллар, студентлар вакытыннан дип әйтәбез, бергә булып, бергә эшләп, халкыбыз турында кайгыртып, һәр вакытта да безгә үрнәк булдылар. Һәм инде 1998 елда Туфан абыйның куелган пьесасы буенча Нәҗибә апа иң зур дәүләт премиябез Абдулла Тукай исемендәге премиясында ала алды. Шуңа күрә менә бүген көндә, бүгенге буын дип әйтәбез, яшьләр, урта буыннар, олылар, хактан да менә республика күләмендә, татар дөньясында, татар теле дигәндә, татар мәдәнияте дигәндә, китаплар укулар, пьесалар язулар, җырлар дигәндә безнең горурлыгыбыз зур. Безнең Камал театр һәр вакытта да халкыбыз белән тулы, аншлаг, халык үзенең рәхмәтен алкышлар аша һәрбер спектакльдә, һәрбер артистка рәхмәтен белдерә ала.
Ләкин инде менә шулар арасында бүгенге көннән сәхнәгә Нәҗибә апаның чыкмавы безнең өчен бу зур яра да һәм зур югалту да. Ләкин аның эшен алга алып барыр өчен бүген лаеклы буынларыбыз бар, артистларыбыз бар, җитәкчеләребез бар. Һәм менә бүген әйтәсе килә инде хактан да барыбыз исеменнән дә Нәҗибә апага зур рәхмәтләрне белдереп, яшьләргә өмет баглап әйтәсе килә. Каберләрегез нурлы киң булсын, урыныгыз җмәхтә булсын. Сез безнең йөрәктә мәңгегә калырсыз. Сез Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Татарстан Язучылар берлеге рәисе, халык язучысы Ракайл Рафаил улы Зәйдуллага бирелә. Hürmetli cemaat, Tatar medeniyeti bugün zor yuvaltı kişire. Büyük aktrisimizni мәңгелеккә бакый дөньяга озатабыз. Ул менә шундый шәхесләр бар, шундый артистлар сәхнәгә килеп чыга, үзе белән бөтен сәхнәне тутыра, сәхнәгә нур тула. Тукай язган бит Гиззәтуллина Волжский турында. Менә шундый сөекле артисткабыз иде ул Нәҗибә апа. Аның турында әлбәттә әле күп сөйләнер, ул тураган образларны тикшереп белгечләр күп мәкаләләр язар. Ә без бүген үзебезнең дустыбызны, фикердәшебезне озатабыз. Ул әлбәттә бик артистка булуы өстенә безнең бик язучының хатыны җәмәгате дә иде. Алар бер-берсен бик яратышып яшәделәр. Әлбәттә икесе дә чын татар баласы буларак ул мәхәббәтне бик күзенә чыгармаска тырышты, ләкин алар икәү янәшә баскач нык сизелеп тора иде. Инде бакый дөньяда алар әлбәттә кавышырлар. Ул язучының хатыны гына түгел, бик киң күңелле шәфкатьле әни дә, аныкларына сөекле әби дә иде. Мин туганнарының кайгысын уртаклашам. Нәҗибә апа авыр туфрагың җиңел булсын. Бәхил бул. Хәзер сүз Татарстан һәм Россияның халык артисты Әзбәр Шафыйк улы Шакировка бирелә. Газиз милләттәшләрем, минем авылдашым Нәҗибә Ихсановны соңгы юлга затканда шушлай зурлап хөрмәт итеп килүегез өчен барыгызга да шиксез рәхмәт әйтәм. Нәҗибәнең нинди рольләр уйнавы турында инде сөйләделәр, мин кабатлап тормыйм. Мин бары тик шуны гына әйтәм. Менә саван туйларында атлар ярышка, чабышка ничек әзерләнсә, сәхнәгә Нәҗибә шулай ашкынып керә торган иде. Ул үзенең тормышын сәхнәдән башка күз алдына китерә алмады. Хәтта иң авыр чагында сәхнәгә аның кызы Әлфия алып килеп, киемнәрен киендереп, гримен салдырып, сәхнәгә зәңгәршәл спектакльне алып чыга иде. Без ничек инде шушындый авыр хәлендә шулай интегеп йөри микән дип аны жәлләп, кызганып карап тора идек. Ә менә спектакль биткәч, ул Аллага шөкер, бүген сәхнәдә мин әле басып торам дип сөенеп әйткән сүзләре әле дә хәтеремдә. Нәҗибә бәхетле актриса булды. Бердән аның ире халкыбызның кадерле бик драматургы Туфан Миннуллинның әсәрләре Академия театрында шундый зур уңыш белән барды. Менә шул спектакльләрдә Нәҗибә иң төп рольләрне уйнады. Һәм спектакльләрнең шулай зур уңыш белән баруында Нәҗибәнең хезмәте искиткеч зур булды.
tagın bir fikrini aytmakçı bulam. Ул da bulsa Akademi tiyatr sahnasında Tatar hatın kızının milli obrazın tudıra bile turgan artist idi. Sözde yok. Onun ismi Tatar tiyatr tarihinde мәңгіге қалашақ. Менің қадірлі ауылдашым білән ғұрылданмасқа мүмкін түгіл. Қылған дұғаларың, оқыған намазларың сиңа жәннәт ишекләрен ашырға ярдәм итсен. Урының ұжмақта булсын. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر. Hazır söz Tatarstan Respublikası Halk artistkası, Rusiyanın at kazangan artistkası Anela Hakim kızı Garayeva'ga verilir. Kaderli bizning tomoshachilarimiz Necibeni yaratuvchi kishilarni keluvini bek zo'r rahmat. Mening uchun Necibe barisidan da eng yaqin kishi edi. U mening sirdoshim edi. U menga yasharga kuch beradi. Onun ruhi bek kuchli edi. Onun bilen biz şoqti ömür birga, hatta bir bölmede birga o'tirib, birga grimlar solib, birga sirlashib, bir-birimizdan kuch olib yashadik. Necibe benim için o'rnak edi, turmushda da, sahnada da. Sahnada onun gibi o'ynav artistlar yo'qdir deb o'ylayman. Onlarda xalqchonlik hem şu vakitte millilik bek kuchliydi. Ol oynaganda tomoshachi rahatlanib, ona qo'l chopib qaraydi yana. Hatta men onun gibi oynab buldira olmaydim, men ona gul suqlanaydim. Şu vakitte o qo'lshindan da indi tufan Minulinin halal jifatiydi. Onlar bir-birisini tululandırıp yaşadılar. Men onların şu hatla motor yaşavlarına da gül sıklanaydım. Necibe benim için her vakit benim ko'nglimda unutulmayacak. Bizning teatrımızın canıydı. Bugün şu canın bir ülüşü kesildi. Hayırlıga bulsun. Qolgan kishilar barisi da esen sağ bulsunlar. Onun kızı Elfiye, biz onun bilen de gel oralaşadık. Men onu bir vakitte de unutmadım. Ol, benim oğlum Ferit bilen olar birge üstüler. Ona esenlik, sağlık, onun balalarına esenlik, sağlık tilep, en izgi tilekler bilen Necibe'nin ruhu şad bulup yatsın, urunları cennette bulsun. Азнакай муниципаль району Boşkarma Komiteti жетекчесinin sosyal meselelerin boyunca orunbasarı Damir Raşatoğlu Gıylajev'ga verilir. Assalamu alaikum rahmetullahi ve berekatuhu. Ey ömür, bigirek kıska ömür. Kişinin ömrün cihanda atılgan yıldızlarga tingliler. Birevlerinin ömrü işsizgine yuğala. Birevlerinin ömrü o'zining yo'qligi bilan, o'zining rahati bilan, kishilarga turmushga bo'lgan muhabbati bilan ayrilib turadi. Mana shu shunday ulug' yulduzimizni, buyuk shaxsimizni, o'zimizning yo'qdoshimizni biz bugun so'nggi yo'lga uzatirga deb keldik. Men endi barliq oznaqaylılar ismindən
Үзебезнең Ташлыяр халкы исеменнән, Буралы халкы исеменнән, үзебезнең районыбызның җитәкчесе Марсель Зуфарович исеменнән бүген Әлфия ханым сезнең барлык туганнарның, театр әһелләренең һәм гомумән татар халкының тирән кайгысын уртаклашам. Чыннан да büyük şahыс булдылар алар. Алар безнең кичкенә генә мәгърур чатыр тау булган азнакайыбызны бүтән татар дөньясына, бүтән җиһанга таратучылар, шушында аларны күрсәтүче, шушыларны үстерүче шәхесләр булдылар. Алар икәү кичкенә генә 17 илек бәләкәй генә авылдан чыккан Әсәр абыйыбыз белән үзебезнең Нәҗибә апабыз. Менә шушындый büyük kişiler иде алар. Нәҗибә апа бик бәхетле булды. Бәхетле булды, ул үзенең bütün теләкләрен, bütün тойгыларын тормышка ашыра алды. Аның төп тойгысы булып, Әсәр абый белән икесенең планлаштырган үзләренең туганнары, әтиләре, әниләре яткан зиратны торгызу иде. Менә шушы изге эшне эшләделәр алар. Үзләренең нәселләре булган, нигезләре булган урында матур итеп һәйкәл куярга ирештеләр алар. Үзләренә багышланган исән чакта ук үзләренә һәйкәл куйдылар. Беләсезме? Татарстан халкы кебек анардан да ныграк итеп Азнакай халкы аларны хөрмәт итә. Кадерле, якын итә. Алар кайткачтан нәрсәләр генә эшләмәдек без алар белән бергә. Соңгы кайтуында хәтта яшьлегемә кире алып кайтыгыз әле, матур итеп атлар җигеп килегез әле дип, атларда бергә алар белән бергә районны әйләндек. Чатыр тавы биеклекләренә мендек. Менә шушындый хыялый апалар белән матур итеп без бергә яшәдек. Мин чын күңелемнән үзебезнең Азнакай халкының бәхетен җиткерәсем килә. Азнакай халкы чыннан да бәхетле. Менә шушындый Нәҗибә апалары белән бәхетле. Шушындый Әсәр абыйлары белән бәхетле. Без бик бәхетле. Без бик рәхмәтле. Мин чын күңелемнән барлык халыкның тагын бер кат тирән кайгысын уртаклашам. Ходай Тәгалә барыгызга да исәнлек, саулык бирсен. Шушындый матур тормышта бер-беребезнең кадерен белеп, шушы матур җәмгыятьнең рәхәтлеген тоеп, шөкранә кылып, бер-беребезгә рәхмәтле булып, әле узак итеп, матур итеп яшәргә насыйп булсын иде. Нәҗибә апабызның урыны җмакта булсын. Яткан урыннары йомшак булсын, якты булсын. Җәннәт ишекләре һәр вакытта да аның өчен ачылып торсын. Авырлыкларын калдырмасын, бәхил булып китсен. Рәхмәт. Хәзер сүз Нәҗибә апаның кызына Әлфия ханымга бирелә. Кадерле туганнар, әни кайчандыр Казанга яланаяк килеп кергән татар кызы. Менә бүген яланаяк әби булып җир куенына ятырга әзерләнәм. Мин шушы минутта аның гел әйтеп килгән сүзләрен искә төшерәсем килә. Ул әйтәдер, безнең тамашачыдан да яхшырак тамашачы дөньяда юк. Аларның һәрберсен кочаклап сөяргә кирәк дия. Рәхмәт сезгә, әнинең тамашачылары, шушлай җыелып килгәнегез өчен. Икенче әнинең бик еш әйтә торган сүзе: халкым яшәсен, нәселебез кырмасын дия иде.
Yaşasın halkımız. Rahmet sizge. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu muhterem din kardeşlerim. Aziz Müslümanlar, hürmetli milletteşler, aziz bizning aramızdan köçken Necibe Hanım'ның tamaşaçıları. Elbette bugün şuşu vakitlarda bizning aramızdan ahiret seferine köçüp her barçalarımızdan da dua kitip yatkan Necibe Hanım'ның Allah Rabbimiz ruhun şad eylese idi. Her barça tuğanlarından, aziz balalarından, ınık şıklarından, tamaşaçısından, hizmetteşlerinden razı bulup, behil bulup tınış yatarga da Allah Rabbimiz nasip ve miyeser eylese idi. Elbette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis şerifinde eyte, merhumeler şatlanıp yatarlar, kuanıp yatarlar. Eğer de bu dünyada dağaşı balaları, tuğanları, yakınları bulsaydı. Elbette Necibe apa tanış, razı bulup, behil bulup yatar. Çünkü onun dua kılırga balaları, anıkları, tuğanları, yakınları var, hizmetteşleri var. Onu yaratkan hem yaratıp her vakitte da iske aluşu, dua kılıp, onun ruhuna dualar, izgi tilekler yollap duruşu, aziz tamaşaçısı var. Allah Rabbimiz Necibe apanın ruhunu şad kılıp, her parçalarımızdan da behil bulun, nasiplardan kılsaydı. Necibe apanı unutmağız, her vakitte da dua bilen iske alığız. İzgilik işleseniz de, nindidir bir yakşı amel kılsanız da Necibe apa var bit, yakınım var bit, tuğanım var bit, hizmetteşim var bit deyip her vakitte da onun ruhuna dua yollap yaşarga Allah Teala nasip ve miyeser eylese idi. İnşallah cemaat Kur'an okup birge dua da buluruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر ولله الحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ey Rabbim, özüңнең ризалыгыңны, рәхмәтеңне күркәм шәфәгатеңне ümit итеп, mübarәк көннәре бездә ушбу урынга җыелышып, Нәҗибә ханымның рухына изге дуа белән her barşalarımızda, kullarımızda küterdik. Ey Rabbim, kütergen kullarımızını boş kılmasan idi. Okılmış bulgan Kur'an ayetlerinden
mübarek urunga kilgende ukıp kilgen ayet-i kerimeler bardır. Her barşa ukılgan dıgalarımızını kabul eylep, Necibe hanımның ruhuna rizık bulup, ecir ve sevap bulup barıp birişüün nasiplardan kılsan idi. Necibe hanımның ruhun şad kıl, avur tufrağın jingil kıl, dar kaberin king kıl, karangı görülerin cennet nurları bilen nurlandırıp, izgiliklerin, igilikli amellerin king rahmetin bilen kabul eylep, bendeçilik bilen kılgan, hata kimşilikleri bulsa king rahmetin bilen gafulardan kılsan idi. Gaziz balalarından, gaziz ınık şıklarından razı bulup, hürmetli hizmetteşlerinden, gaziz tamaşaşısından razı bulup, behil bulup, tınış yatarga da üzün yerdemçilik kıl. Her barşalarımızga da hayırlı gımer, imin tınış gımerler nasip eylep. Ey Rabbim, Necibe hanımını da, hem her barşa merhumelerini, dığa bilen gine iske alatırgan, hayırlı, sağ selamet, uzun gımerler bilen üzün yüleklesen idi. Rabbena atina fid dünya hasene, وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إنا لله وإنا إليه راجعون برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله تعالى ruhun şad kılsın. Hazret sizge zor rahmet. Muhterem cemaat, merhumene soңғы юлга озатырга, зиратка кадәр баручылар өчен автобус, фонтаннар, мәйданы янындагы юл буеннан uzgala. Bizning miting tamam. Xush. Cemaat cenaze namazı. Hazır. Necibe abba bilen hoşlaşığı için şundan bulay uzağımız yerimiz cemaat. Motor ettirip şulay uzıp gitemiz. Bu yakla. Поставили, чтобы щит там были. Тебя поставить. Всем насрать. Что ты советуешь? Пойдем.